Мен Хабибуллин Павел Мубарак улы шушы районның Яңа Әткүл авылында тудым. Безне менә Яңа Әткүл авылында 6 авылдан килеп укып йөриләр, алар бар да Гәрәй ыруы авыллары булганнар. Бурсык, Яңа Әшет, Гәрәй, Илчебай, Яңа Әткүл. Безне татар телендә укыттылар, татар телендә укыткачтан без үзебезне ни өчендер татар дип исәпләп йөри башлаган идек. Безнең семьяда менә минем апам башкорт язылган, мин татар язылып йөрдем гомер буена. Ул менә бүгенге көндә доктор биологических наук Серпухов шәһәрендә яшәп ята. Әле күптән Салават Хәмидуллинның китабында, менә шушы Гәрәй икенче томында язылган безнең Гәрәй ыруы вәкилләренең төп гаплогруппасы, гаплогруппаның ул ирләрдән ирләргә бирелгән Y хромосома. Y хромосома скандинавская гаплогруппа Y1 инде. Үземнең улымныкын определять иттергән идек, менә гаплогруппа Y1. Безнең якын тирәдә Кыргыз ыруы, Гәрәй ыруында гына шушы гаплогруппа бар, якын тирә халыкларда ул гаплогруппа юк. Бүгенге менә ата-бабаларыбыз башкортча сөйләшә иде, мин татарча сөйләшәм. Балаларыбыз инде хәзер бераз татарча башкортча, оныклар инде русча гына сөйләшәләр. Тора бара кем белә, алар рус телендә бәлки онытырлар. Безнең каныбызда Y1 гаплогруппасы бар. Безнең каныбыз үзебезнең тарих кайда гына йөрсәк тә без үзебезнең башкорт икәнебезне онытырга тиеш түгелбез.